3, 2, 1, пуск! Россиядә бердән-бер булган бу завод төймәгә баскан кебек тиз һәм оешкан рәвештә сафка бастырылган. 3 ел дигәндә заман чакырманы кулланышка тапшырганнар. Бүгенге ачылыш тантанасында Россия премьер-министры Михаил Мишустин видеоэлемтә аша бу заводның ил икътисады өчен бик кирәкле булуын билгеләп үтте. Реализация в особой экономической зоне Алабуга. Бу завод ачылышы Татарстан өчен генә түгел, ә гомумән ил икътисады өчен зур әһәмияткә ия. Монда җитештерелгән продукция сәнәгатьнең иң әһәмиятле тармакларында кулланыла. Авиация, суднолар төзелеше һәм башкалар. Бу бик кирәкле юнәлешләр. Но и для всей страны. Бүген ачылган заводта менә шундый җепселләр истерәчәкләр. Аны елына 5000 тоннага кадәр чыгарырга мөмкиннәр. Һәм ул сәнәгатьнең төрел тармагында кулланыла. Мисал өчен төзелештә, шулай ук Татарстан өчен бик әһәмиятле булган тагын бер тармак ул спорт. Аерым алганда хоккей кәшәкәләре эшләгәндә дә нәкъ шул җепселләр кулланылачак. Һәм иң кызыгы, самолетлар эшләгәндә аларның канатларын ясаганда да нәкъ менә шундый җепселләр кулланалачак дип белгечләр. Кыскасы, бүген ачылган объект яңа мөмкинлекләр ача. Яңа заводта елына 5000 тоннага кадәр җепсел җитештерәчәкләр. Әлеге предприятие төзелешенә 8 миллиард ярым сумны Росатом Алабуга махсус икътисади зонасы Россиянең сәнәгать һәм сәүдә министрлыгы керткән. Руки развязаны, мы ни от кого не зависим. Уже здесь покупатели сидят, и Капо Композит, и Силкин, и другие, значит, в очередь становитесь, мы готовы вам поставлять самую качественную современную продукцию. Завод иң яхшы технологик җиһазлар белән тәэмин ителгән. Алар Италиянеке, автоматлаштырылган инженерлык инфраструктурасы бар. Буквально 4-5 лет назад 5 ел элек без углеводород җепселләренең 85%-ын чит илләрдән сатып ала идек, ә хәзер 90%-ны үзебез җитештерәбез. Татарстанда ачылган яңа завод шундый мөмкинлекне бирә. таких темпов, таких сроков еще ни одна страна не знала. Яңа предприятие ачылу белән бергә 167 эш урыны барлыкка килде. Константин Логинов монда монтажчы булып эшли. С соседнего завода нам Безгә Шимал күрше цехтан килә, ул бездә эш кертелә, ныгытыла, һәм менә күргәнегезчә биредә ул инде әзер продукциягә, ягъни җепселгә әверелеп чыга. Алабугада углерод җепселләрен 2015 елдан бирле җитештерәләр. Шималны моңарчы Кытайдан сатып алганнар. Хәзер исә ансы да шушында ук бар. Шимал белән янәшәдәге завод тәэмин итә. Алабугадан Илдар Сафиуллин, Алик Мыльников, Яңа Гасыр каналы.